Район башлыгы гадәттәгечә үз чыгышын һәр тармак эшчәнлегенә нәтиҗә ясаудан башлый. Нинди уңышлары бар, ел дәвамында күпме эшләр башкарылган. Чираттагы хисап җыелышы район урман хуҗалыгы хезмәт коллективында булды. 2023 елда башкарылган эшләр агымдагы елга куелган максат һәм бурычлар, планлаштырылган төзелеш эшләре хакында район башлыгы хисап тотты. Зәй урман хуҗалыгы җитәкчесе Ирина Забродина тармак эшчәнлеге белән таныштырды. Заинское лесничество исполнение своей деятельности ведет в территории, закрепленные за ним Государственного лесного фонда в своих границах. И в соответствии с уставом учреждение имеет право заниматься производственной и коммерческой деятельностью. Общая площадь земель лесного фонда на 1 января 2024 года Заинского лесничества составляет 58 867 гектаров. Киңәшмәдә Татарстан урман хуҗалыгы министры урынбасары Рәис Гомәров та катнашты. Ул республика буенча хуҗалык эшләренә нәтиҗә ясады. Район урманчыларының эшенә уңай бәя биреп, киләчәктә уңышлар теләде. Киңәшмә бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Алдынгы хезмәткәрләр төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.